Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күренекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәрвакыт уйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүгенге сәфәребезне самолетта очудан башласак та, мин сезне бик тиздән үзем белән күкләрдән җиргә төшәргә һәм игътибарыгызны кабаттан биекләргә юнәлтергә чакырам. Чөнки алда сезне, тамашачы дуслар, якты һәм нурлы, чын йолдыз белән очрашу көтә. Stasera Nina mia io son montato, te lo dirò. Ora dove dispetto con ingrato più far non più. Ora c'è il fuoco ma si fuggi, ti lascia star. 1993 ел, Франция. Сан-Рафаэль шәһәренең зур экранында талантлы милләттәшебез, Рәсәйнең һәм Татарстанның халык артисты Ринат Ибрагимов продюсер буларак төшергән дөньякүләм кинофестивальләрдә катнашкан Итальян контракты фильмы күрсәтелә. Төп рольдә ул үзе, кыю һәм итагатьле, горур һәм мөлаем, кыяфәт-сыны һәм Ходай биргән сихри тавышы ярдәмендә бар дөнья кызларының башларын әйләндерергә сәләтле, уңган һәм булдыклы татар егете. Меня зовут Ренат. Ну а по-вашему, сеньор Ренату. Приехал я из России, из Татарстана. Весь город в моих афишах. Ой, было балам, ой, было балам, Ағайділінің қамышы. Ой, было балам, ой, было балам, Ағайділінің қамышы. Бигрәк матур ишетелә сандугачлар тавышы. Бу көнне Ринат артист буларак Франция кинотеатрына зур экранда үзен күрергә түгел, ә залдан чит ил тамашачысы ничек итеп бу кинофильмны кабул иткәнлеген күзәтергә килгән була һәм таң кала. Гадәттә тамашачыларның артистка карата булган рәхмәте, аның чыгышын шатып хуплавы, залда утыручыларның кул чабуы, алкышлары аркылы артистлар үзләре сәхнәдә чыгыш ясаганнан соң белдерелә. Ә менә Итальян контракты фильмын караган Франция халкы кинозалдагы тамашачы артистның үзен сәхнәдә күреп түгел, ә аны экранда күзаллап алкышлый. Шунсы истәлекле, фильмда күрсәтелгән, экранда яңгыраган һәрбер җырны алкышлап, кайчагында хәтта басып озак итеп кул чабып кабул итәләр франциялеләр. Экранда күрсәткәнгә кул чабуга һич кенә дә ияләшмәгән Ринат Ибрагимов башта аптырап кала. Ә соңрак тамашачының фильмга карашын, экрандагы артистка алкышларны, үзенә карата булган игътибар һәм игътибарны күреп, чын күңелдән шатлана ул. Илһамланып, канатланып кайта Ринат туган якларына бу сәфәрдән. А этот ваш, как его, Татарстан, там что, какие песни поют? Хорошие песни. Ну, если хороший, давай что-нибудь спой. Только сначала скажи, про что петь будешь, чтоб я знал, о чем думать должен. Давай, давай, споешь мне? Ну, есть одна песня, называется «Лесная девушка». Во. Бүген Ренат Ибрагимов Рәсәйнең һәм Татарстанның халык артисты гына түгел. Элеккеге СССР җирлегендә барлыкка килгән, аерым дәүләтләр буларак яшәп килүче тагы дүрт илнең халык артисты да ул. Опера белән эстрадны үз иткән, зәвыклы тамашачының инде күптән күңелен яулаган талант иясе сихри сәхнәдә дә, тормышта да күпләрне мөкиббән калдырган талантлы кеше, җырчы һәм музыкант ул. Моңа өстәп, әле аның күңеленә бик тә якын булган Татарстан Республикасының дәрәҗәле Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә инде 1979 елда ук лаеклы дип табылган иҗади шәхес тә Ринат Ибрагимов. Ах, терелттең син күңелнең бар күмелгән кылларын. Кино төшерү, экраннарда фильмдагы төп рольләрне башкаручы буларак балкып тору Ринат Ибрагимовның тормыш корабы йөзгән диңгезендә нибары бер дулкыны, матур мизгеле дияр идем мин. Ә аны дөньяга чын-чынлап танытканы, ул Ходайдан килгән кабатланмас тавышы, матур җырлары. Украинаның Львов шәһәрендә, милләттәшләреннән еракта дөньяга килеп, 5 яшендә әти-әниләре белән Казанга күченеп килгән Ринатның мәктәптә беренче башкарган җырлары русча һәм украин телендә була билгеле. Татарчаны белми әле ул чакларда. Ә менә тора-бара талантлы егет Ринат тамашачыларга гөрләтеп, үзебезчә, саф татарча җырлау осталыгын да күрсәтә ала. Сактабыз төрле җирләрдә, без яшибез совет илендә. Сөйләшәбез төрле телләрдә, аңлашабыз дуслык телендә. Сезнең репертуарда гомумән татарча җырлар күпме? Бер өч, өч, дүрт мин диск чыгардым татар телендә. Бер 20 дискада керә, вот дүрт булгач, значит, 80, 80, 80-нән. Әйе, әйе, шулай инде. Иң мөһиме тормышта үз-үзеңне аңлап табу һәм бәхетле, эчке дөньяңны канәгатьләндерә белеп яшәеш тәэмин итү. Шуңарга омтылырга кирәк дип саный инде саллы гына тормыш тәҗрибәсе туплаган, соңгы елларда фәлсәфи уйлануларга тартылган, бүгенге көнгә ислам динен үзенең алыштыргысыз юлдашчысы итеп сайлаган Ринат Ибрагимов. Һәм безне бер урында тукталып калмаска, таптанып тормаска өнди. Әлеге теләген ул тирән мәгънәле моннан берничә ел элек яңгыраткан фикере аркылы җиткерә. Һәммәбезгә җанны камилләштерү зарури. Ә бу исә шул ук вакытта дөнья белән чын-чынлап танышу, тирә-юньне яхшылап өйрәнү дигәнне аңлата, ди ул. Бу аның эчке кичерешләре, тирәнтен уйланулар нәтиҗәсендә барлыкка килгән тормышка үзенчәлекле бер карашы, әлбәттә. Ә менә тамашачы өчен нинди генә булмасын аның уй-кичерешләре, ул горур кыяфәтле, үз-үзен тотышы, тормышка карашы һәм оптимистик фикерләү рәвеше аркылы кабул ителүче һәрвакыт яшь, чибәр, мәхәббәтле һәм талантлы татар егете. Моңа өстәп, күп санлы тамашачы күңелендә Ринат Ибраһимов якты һәм нурлы, һәммәбезнең күңелләрен җилкендереп, йөрәкләрен тибрәндергән, дәртләндергән мәхәббәт җырчысы булып кала бирә. Син бит инде күп кызларның күңелләрен яулаган. Нинди сере бар ул? Ничек шулай яулый аладыр инде? Ул синең табигатьтән килә идеме, тел белә алаеңмы, җыр белә аладыр инде, моң белә аладыр инде? Караганнар инде. Вакыт булган. Ул турында мин вообще уйламадым. Җырлаганда мин шул теге кыларга кушып, в принципе, конечно, без, можно сказать, теге ир егетләр табигате шундай безнең. Конечно, без карыйбыз, нинди кызлар бар, кем матуррак, кем акыллырак. Аннары инде бераз булгач, менә ул ярату, любовь, ул не только кызларга, окружающей вообще природе. Аны шулай булырга тиеш. Бөтен хас бөтен кешегә. Бөтен кешеләргә, бөтен дөньяга ярату. Нигә таң һәрвакыт алсу сөмбел алсу? Таңнарда нигә соң һәрвакыт ямансу? Сөйсәң син әгәр дә таң алтын мәгәре, алсу таң алсу язарсыңмы? Мәхәббәт шатлыктан тора. Я люблю Любовь скрывать не стану, в мыслях все одно и то же. Нет на свете ничего дороже, быть хочу всегда с тобой. Сердцу нанесла ты рану, ты его и успокой. Тебе я, одной тебе я, и сердце, и жизнь вручаю. От первой любви страдаю, моей всей жизни цель в тебе одной. Мәсәлән, сезнең хәзер барлык җырыгызны алсак, барлык җырыгызны сезнең репертуарда, ничә проценты мәхәббәт турында сезнең? Ну, Русча барлыгын алсак. 99%. 99. Берәр берничә проценты әниләр турында. Ну, ул тоже все, но Бар мәхәббәт. мәхәббәт. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куеның гөл бакча, назлы җил сулышың. Ринат Ибрагимовның әнисе дә бик тә матур исем йөрткән Асылбикә ханым бар назын, күңел җылысын биреп үстерә җыр сәнгатен үз иткән улына. Әллә нәкъ менә шушы асыл, затлы ханымнан күчкән микән Ринатның үзенә дә гасырларны таң калдырырлык затлылык. Тамашачыларны, янәшәдәге һәр кешене диярлек әсир итәрдәй нурлы, сөйкемле йөзләре, итагатьле, мөлаем булу серләре. Ә бу кадәр көчле, ягымлы моңнарны кайлардан алды икән әлеге, бары тик җыры белән генә дә күпләрне үз итәргә сәләтле егет. Бәрхетләргә тиң баритон тавыш иясе. Любил так искренно, так нежно, как дай вам Бог, любимой быть другим. Я вас любил так искренно, так нежно, как дай вам Бог, любимой быть другим. Үткән гасырның 60 еллары Ринат Ибрагимовка Казан авиация институты каршында эшләп килгән Биг Бенд музыкаль төркеме һәм җырчы музыкант буларак Казан студентлары белән якыннан аралашу мөмкинлеге тудырган искиткеч күңелле вакытлар буларак якын. Ул чакларда әлеге музыкаль коллектив катнашындагы студентлар кичәләренә джаз тыңларга, биергә шәһәрнең бар яшьләре җыела торган була. Ринат Ибрагимовны җырлаткан әлеге музыкаль төркемнең популярлыгы үскәннән үсә бара. Һәм нәтиҗәдә инде Биг Бендта иҗат белән шөгыльләнүче студентлар институтта укуларын тәмамлау белән хуҗалары үзешчән коллективны Татарстан филармониясенә һәм илебез буйлап гастрольләр ясарга чакыра. Что ты спасешь меня? Казанның зур сәхнәләрендә үз урынын инде табарга өлгергән татар егете Ринат Ибрагимовның Сочи шәһәрендә уздырылган Красная гвоздика конкурсында катнашуы һәм анда җиңү яулавы аның биографиясендә популярлыкка этәргеч ясаган җитди бер адымнардан булып санала. Нәкъ менә әлеге конкурста ул танылган композитор Александра Пахмутова белән таныша. Әлеге ике талант иясенең җылы аралашуы инде озак еллар, бүгенгә тикле дәвам итә. Ул яратып башкарган, Рәсәй халкы гөрләтеп алкышлаган, хәзер сез ишетәчәк җыр да нәкъ менә Александра Пахмутова белән хезмәттәшлек, дуслык нәтиҗәсендә туган иҗат җимеше. Дни, что нами пройдены, помня свет нежности твоей. Стань моей вселенною, смолкнувшие струны оживи. Иҗатының чәчәк аткан чакларында Ринат Ибрагимов Мәскәүдә үзенең җыр театрын төзи. Әлеге иҗади коллективның күңелләрне дәртләндерердәй чыгышлары кызганычка каршы сакланмаган бүгенге видеоязмаларда. Ә менә соңрак сәхнәләрне гөрләткәннәре бихисап. Ринат Ибрагимовның якындагы елларны үз эченә алган архивында. Красавиц видел я немало, и в журналах, и в кино, но ни одна из них не стала лучше милой все равно. И даже сам я не заметил, как ты вошла в мои мечты. Ты милее всех на свете, королева красоты. хәзерге яшәү урыны Мәскәү булса да, гомеренең 50 елын, ярты гасыр дөньяви вакытны файдалы уздырган Казанны бик еш сагынып һәм һәрвакыт сокланып искә ала Ренат Ибрагимов. Казанны бик сагынам инде, анда бит мин 50 ел утырдым. Осмысленный теге бөтен вакыт анда Казанда булган бит. Анда бит бакчага йөрдем, мәктәптә, консерватория, опера театры солист булып эшләдем, филармониядә эшләдем. Казаным, Казаным, җир йөзендә синнән матуррак шәһәрләр күп алар, мин беләм, Рим, Парижлардан. Тик күңелем аларның берсенә генә дә алыштырма сине, и минем Казаным. Тик күңелем аларның берсенә генә дә алыштырма сине, и минем Казаным. Ул Казанны, Татарстанны чын күңелдән яраткан кебек, Казанда үз итә татарның талантлы улын. Биредә яшәүче туганнары, якыннары, күп санлы яраткан тамашачысы, гап-гади һәм бик тә дәрәҗәле, аны хөрмәт иткән танышлары. Аерым тарихи бер казаныш, ул Ренат Ибрагимовның Казанның 1000 еллыгына махсус программа әзерләп, татарның башкаласында чыгыш ясавы. Гитарачы музыкант Татарстан егете Заһир Насибуллин һәм күп санлы йөрәкләрдә урын алырдай җырлар авторы Мирхади Разов белән хезмәттәшлек аның иҗатына яңа саф татарча сулыш бирә. Мондый чыгышлар Ренатның үзенә дә кабатланмас канәгатьләнү, горурлык хисе китерә. Татар иле бик безнең ил ул, бәкләр сөйгән морза кызларын, мең еллыгы булган чал тарихны, үткәннәрне, данлы язмышларны искә төшермичә бер узмады. Ә нинди генә телләрдә җырламый, моңланмый һәм моңаймый Ренат Ибрагимов. Аның репертуарында татарчадан кала рус, итальян, французча башкарылган җырлары да байтак. Гастрольләр белән бар дөньяны гизгән талантлы артистны җир шарының күп илләрендә беләләр. Итальяннар аны үзләренчә Ренато дип йөртсәләр, алманча немецларда һәм матурлыкны тумыштан тоя белүче французларда исә Ренат исеме Рене буларак яңгырый икән. Әйдә, Рене, сыздыр әле бер французча. Сена елгаларындагы суларны тибрәтерлек, Парижларга, Эйфель манараларына барып ирешерлек итеп дигән минем мөрәҗәгатькә Ренат Ибрагимов салмак кына: "Юк, Альберт, бу юлысы мин итальянча җырларга телим", дип җавап кайтарды. Stasera Nina mia sono mancato, te lo dirò. Ora dove dispetto con il grato più farmo più. Ora che ma ci fuggi, ti lascia stare. E non ti corra presto, non ti struggi a riguardare. Lesti, lesti, via vacanzola, lesti, lesti, via vacanzola, cuniculi, cunicula, cuniculi, cunicula, via vacanzola, cuniculi, cunicula. Италия 70 елларда, 80 елларда анда концерт белән булдым. Итальян телендә сөйләшә башладым, аңлана башладым. Француз теле. Француз телен мин белмим юк. Телне белсәң, конечно, яхшырак. Соңгы арада Ренат Ибрагимов алман, ягъни немец телендә аерым бер репертуар әзерләү белән мәшгуль. Германиягә гастрольләргә җыена. Яңа, әлеге ил тамашачысы өчен әзерләнгән махсус репертуарда Казан тамашачысына күптәннән таныш, башкалабыз Казанда иҗат ителгән безнең шәһәр җыры да бар. Алман телендә ул ничегрәк яңгырый? Тыңлыйбызмы? Чагыштырабызмы? Прекрасны осень и зима, и лето, и мы с тобой благодарим за это. Весну, в которой было столько света, что рассказать не хватит слов. Du warst erstaunt und du küsstest zärtlich. Ich war aus dem Himmel plötzlich, wirklich. Die Jahre gingen, unsere Liebe blieb doch. Такое чудо, как любовь, мне хорошо с тобой. Идти всегда везде одной тропой. Төрле телләрдә җыр башкаруны Ренат Ибрагимов инде үз һөнәрен өйрәнеп, укыган елларда ук яратып килсә, тулысы белән башка талантлы кешегә охшатып үзеңне күрсәтү сәләтен ул әле күптән түгел, Точ-точ тапшыруында ача алды. Зәңгәр экраннардагы, телевидениедагы тылсымлы үзгәрешләр талантлы шәхесне һич көтелмәгән яктан, кызык итеп күрсәтү мөмкинлеге тудыра. Народ! Моннан берничә ел элек билгеләп үтелгән 70 еллык юбилеена Ренат Ибрагимов үзен мемуарист язучы буларак та күрсәтте. Басма һәм үзе үк тавыш биргән аудиоязма форматында дөнья күргән әлеге китап талантлы яраткан артистыбызның тормышы һәм иҗаты хакында тулы итеп мәгълүмат бирә. Ә тагы бу юбилей Мәскәүнең Кремль сараенда талантлы артистны яратып хөрмәт итүче бар тамашачысын бергә җыйган зур концерт белән истәлекле. Әлеге матур кичәдә сәхнә түрендә Ренат Ибрагимовның янәшәсендә күпсанлы танылган иҗат коллективларын, популяр сәнгать әһелләрен күрергә мөмкин иде. Сегодня вместе с нами весь вечер специальный пограничный ансамбль ФСБ России, а также татарский государственный камерный хор Татарстана. Ой, ой, Ренат Ибрагимовның бүгенге тормышында матур гаиләсе, сөйгән яраткан, инде менә 14 ел бергә гомер иткән хатыны Светлана һәм аларның берсеннән-берсе ягымлы дүрт балалары героебыз өчен өстәмә илһам чыганагы булып тора. Ә янәшәсендә баручы ислам дине дөрес юлдан атларга ярдәм итә үзенә. Күңелләргә, аныкына да, бүгенге тапшыру героен үз иткән тамашачыларныкына да аерым бер тынычлык һәм тулылык бирә. Ренат Ибрагимовның кабатланмас иҗатына сихри нурлар өсти, ә талант иясенең үзенә көч, яшәешенә аерым бер фәлсәфи мәгънә бирә кебек. Кол Шәрифтә халык намаз укый, бу мәчеттә сафлык, пөхтәлек. Монда кергән һәрбер мөселманга иман савап тора өстәлеп. Кеше бөтен көн саен Аллаһка рәхмәт әйтеп, рәхәт алыр, рәхәт алырга тиеш менә бу тормыштан. Теләп иминлек. Бүгенге тапшыруны Ренат Ибрагимов төшергән Итальян контракты фильмын искә алып, контракт килешүләр хакында сөйләшүдән башлап җибәргән идек. Аңлашыла ки, мондый килешүләр җир шарында көн саен бик күп. Алар арасында кәгазьдә урын алганнары да. Каләмсез генә нибары дустанә күз карашларында чагылыш тапканнары, я инде эшлекле кул кысучылар белән беркетелгәннәре дә бихисап булса кирәк. Ә менә яктылыкка омтылучы һәр акыллы зат, чын кеше өчен иң мөһим килешү миңа калса ул үзеңнең эчке дөньяң белән уртак тел табып, шуңардан канәгатьләнү хисләрен кичереп, һәм әлеге кичерешләрне тоя белеп гомер итүдер. Ренат Ибрагимовның бу уңайдан күңеле тыныч. Ул үз-үзен таба, тирәнтен аңлый алган шәхес. Моңа өстәп чын иҗат кешесе буларак Ходай биргән күңелендәге җыры нурларын тамашачының йөрәк түрләренә үтеп керерлек итеп җиткерә белүче кабатланмас талантлы һәм булдыклы татар егете, хөрмәткә лаеклы күркәм милләттәшебез. Җыр чакыра мине җиңүләргә, җыр чакыра янып яшәргә, җырлар моңнар дәшә матурлыкка, дәртле җырдан йөрәк яшәрә. Казаннан Казанга тапшыруының киләсе чыгарылышларында сезне Ренат Ибраһимовның гаиләсе белән кызыклы очрашу көтә. Карамый калмагыз. Янып яшәргә, җырлар моңнар дәшә матурлыкка, дәртле Көчле җырдан йөрәк яшәрә.